Йокы килә. Авылдан училищега кадәр нәкъ 12 чакрым. Тулай торакка кичтән барып кунасы килми. Ял көнне анда салкын, шыксыз була. Булай ичмасам атна кыскара. 5 кич кунсаң, атна тамамлана. Ләкин дүшәмбе көн иртән торып дәрескә баруы әҗәл. Кемдер дүшәмбе авыр көн дип әйткән имеш. Ул кеше моны инде дүшәмбе көн иртән йокыдан турын искә алып әйткәндер. Тышта әле караңгы, утлар алынмаган, буран сыбырып тора. Менә Рәдифләр тәрәзәсе. Ут юк. Рәдиф 8-нчене бетергәч, прицепчик булып эшли башлады да, менә кышкы төндә рәхәтләнеп йоклый. Алар өендә йокы аеруча тәмле. Менә киң чиста идән, анда тәгәрәшеп Рәдифнең энеләре йоклый. Аска тулып, тун җәйгәннәр, шәбәләнеп беткәннәр. Бер энесенең аягы икенче бер энесенең муенына салынган, ә иң кичкенәсе 2 яшьтәгесе мүкәләгән килеш капланып яткан. Алар да һәр төнне шулай. Эх, нигә генә укып йөрергә, нигә прицепка гына утырылмагансың? Авыл артта калды. Алда кара кушкыл урман, анда буран юк, бүрекнең колакларын ычкындырасың, тып-тын, җылы. Менә ул анда пишән кибәннәре. Ул кибәннең астында бик рәхәттер. Анда берәр җәнлекнең оясы бардыр. Алар әтисе, әнисе, балалары бергә җыелышып, җир җиләгисе килеп торган пишәндә рәхәтләнеп йоклыйлардыр. Эх, нигә безнең заманда магъҗиза булмый икән? Булсын иде менә шулай. Синең каршыңа бер кеше килеп чыга. Ул сине таный, булай ди. Әнекәш, бүген уку төштән соң бит. Менә шуннан, нәкъ шушы турдан пишән кибәннәр янына кереп китәр идең дә, астына ук кереп йоклар идең. Озак итеп, рәхәтләнеп йокларга иде. Ләкин теге кеше чыкмый. Кибәннәр инде артта калдылар. Яктыра башлады, урман да бетте, кырда салкынча сиберә торган буран. Иртәнге сорлыкта урман кырындагы училище бинасы күренә. Бер катлы агач йорт, урман буена сыя алмыйча, кырдагы кар диңгезенә таба сузылып таралып ята. Класста җылы, морҗа исе башка тия торган зәңгәр ис. Бөтен буыннар талып кала, тар парта арасында тик утыруы шундый рәхәт. Ләкин күзгә нәрсәдер өелә, нәрсәдер укытучы өстәле яныннан очып килә, туп-туры синең күзеңне каплый, баш аска төшеп китә. Юк. Бу әйбер бинокль икән. Әнә шуның 2 трубасы эченә йокы тутырылган, тыгызлап. Шул бинокль кара тактадан ычкына да, салмак кына тирбәлеп синең күзеңә килеп терәлә. Менә труба эчендәге төтен сыман әйбер чыгып, синең күзләреңне каплый. Баш кисәк кенә аска сыгылып китүгә, бинокль юк була. Әллә каян укытучы тавышы ишетелә. Баш килеш буран, Иялек килеш буранның, юнәлеш килеш буранга дип нәрсәдер сөйли. Шул арада бу сүзләр барысы да вак кисәкләр булып уча башлыйлар. Аларның һәр берсе бер кисәк йокы икән. Алар күзгә килеп керәләр, башына урайталар. Баш тула. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Өстәл янында басып торган апа да һич тә укытучы түгел. Ул теге пишән кибәннәре янында очрарга тиешле кеше икән. Ул кеше дә түгел, әллә нинди мамык сыман төтеннән уйышкан бер гәүдә икән. Ул үзе йокы икән, менә ул аз-азлап йокы чорта икән. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Мамык сыман гәүдә бөтенләй таралып беткәч, барлык укучыларга башларын өстәлгә салып, теләгәнчә йокларга рөхсәт ителәчәк икән. Юк. Алай түгел. Монда парталар юк. Бу
Пешән кибәне төбендә икән. Менә хуш исле пешәнне тишеп кергәннәр дә, йомшак тәпиләренә башларын салып, ике куян йоклап ята. Ул куяннарның берсе баш килеш, икенчесе иялек килеш икән. Ә кибәннең бу ягын өстән зур итеп казыганнар. Анда Рәдиф үзенең энеләре белән йоклап ята. Кечкенә энесенең аяк бармагы Рәдифнең авызына ук тиеп тора. Барысы да күкрәкләрен селкетә-селкетә мышныйлар. Шунда ук кибән төбендә бер патефон әйләнеп утыра. Пластинкадан бию такмагы ишетелә. Буран, буранның, буранга. Шул көйгә кибән арасында бер олы апа бии. Үзе бии, үзенең күзләре йомык, рәхәтләнеп йоклый. Ул таныш кеше татар теле укытучысы Рабига апа икән. Куяннар да, Рәдиф тә, аның энеләре дә, Рабига апа да рәхәт чигәләр. Тик сине генә ниндидер ачы тавыш бүлдерә. Ул кыңгырау тавышы икән. Грамматика дәресе тамам. Өйгә эш, чиләк сүзен һәр ике санда төрләндереп дәфтәргә язып килергә. Рабига апа җәнлек тиресеннән теккән соры тунының җиңеннән кулларын чыгара. Аның дәресе дүшәмбедә 1 сәгать булганлыктан, соңга калучылар да, йоклап утыручылар да була. Йоклаган укучыларга ул ачуланмый, тик дәресеңне генә белеп кил. Сезнең каныгыз азайган ди ул. Менә сугыш бетәр, теләгәнчә шикәр, яшелчә, җиләк җимеш ашарсыз. Йоклау кан азлыктан ул. Шулай да йокы рәхәт эш.